Гомере буена район газетасында машинистка, соңра корректор булып эшләгән Нина Кубасова иң өлкән ветераннарыбызның берсе. Язмышы ошчы. 4 баласының икесен үзенә үк җирләргә туры килгән. Ятим балалары да нигездә әбиләре канат астында үскән. Язмыш аны усалландырмаган. Нина Ивановна күршеләре, элекке хезмәттәшләре белән аралашып яши. Туган коллективын әле дә сагына. Газетный день, как раньше, трудно было. Сколько ночей сидели. Никогда прям не забуду. Все равно нравилось очень. Газетасыз бер генә көндә тора алмыйм ди ул үзе. Тупланмаларына сервантына аерым җыеп бара. Коллегалары китергән күчтәнәчләрен дә рәхмәт әйтеп кабул итте. Үз изоляцияләү шартларында урынга чыгып йөрмәскә тырыша икән. Переживаешь, конечно, как же не переживай, хожу в рот завязываю. За хлебом, с молоком хожу. Икенче бер ветераныбыз техник хезмәткәр Зинаида Иванова да үз изоляцияле шартларына тиз ияләшкән. Мәйдан каналы җырлап тора. Тик кенә утырырга күнекмәгән Зина апабыз кулына энә җеп ала, шуларда чуарча җыр суза, скакалка сикерә, үз-үзенә массаж да ясый. Гомеремнең иң матур мизгелләре Нурлат телевидениесе белән бәйле ди. Шул хәтле сагынам мин телевидение. Мин шундый яхшы эшләдем, таким настроением. Шундый яхшы булды, кызлар миңа шундый уважать итәр. Зина апабыз үз изоляцияләү режимын вакытлыча гына дип саный. Вирустан куркам инде, конечно. Урамга чыксам инде, керем дә кулларымны инде сабын белән юам, хәзәсен сабын белән. Аннары сырты торганлар бар, но кайф төшми. Нурлатта игелекле Нурлат проекты кысаларында без янәшә акциясе дәвам итә. Аңа дистәләгән райондашыбыз кушылып та өлгерде инде. Бу көннәрдә 200 Нурлатлы гаиләсе Агропорт җитәкчесе Дамир Җамалетдиновтан да азык-төлек пакетлары алачак.